Миләүшә ханым белдергәнчә, башта Казан шәһәре кысаларында гына эшли башлаган әлеге фонд соңрак республика күләменә чыккан. Бүген инде аның бүлекчәләре төбәкләрдәге татар автономияләре каршында эшләп килүче иң актив хәрәкәтләрнең берсе. Бөтен Россия татар гаиләсе фондының бүлекләре Крымда, Петербургта, Кытайда, Австралиядә, Финляндиядә, менә Ульяновск өлкәсендә бик уңышлы эшли торганнары. Ульяновск өлкәсендә эшләүче оешма беренче көннәреннән үк үз тирәсенә милләт, гаилә язмышына битараф булмаганнарын туплап, ел дәвамында төрледән төрле кызыклы чаралар уздыра башлады. Фонд җитәкчесе булып халык шагыйре Роберт Миңнуллин эшләгәндә, ул да беренче тапкыр Ульяновскида кунакта булды. Татар гаиләсенең бүгенге хәле хакында борчылып сөйләгән иде. Йөзәр меңәр еллык традицияларыбызны, гореф-гадәтләребезне югалтып барабыз. Бөтенесе дә шартлы, ниндидер бер рәсми чараларга әйләндереп калдырабыз бөтен тормышыбызны. 2018 елда Ульяновск татар гаиләсе фонды үрнәк татар гаиләсе дигән алтын китап та булдырган. Анда ел сайын конкурс нигезендә өлкәдә гомер итеп 45, 50, 55 һәм аннан да күбрәк ел пар тормышлы гаилә булып барган үрнәк гаиләләр кертелә. Аларның биографияларын язып, аларның фотографияларын чакырып котлап үзләренә, шулай истәлеккә калсын өчен, киләчәк буын горурланып уйласын өчен. Ел сайын ноябрь айында аналар көне уңаеннан татар мәдәният үзәгендә уза торган "Минем ягымлы әбием" конкурсында өлкә авыл районнарыннан дистәләгән әби дәвәнине бер мәйданга җыйды. Бүген исә татар мәдәният үзәгендә татар гаиләсе фондының Ульяновск бүлекчәсе оешканга 10 ел тулуга багышланган бәйрәм бара. Бүгенге шартларда Татарстаннан читтә яшьләрне таныштыру, үз милләтеннән булган егеткә кияүгә чыгып, татар кызына өйләнеп, күркәм гаилә корып яшәү, аерылышуларны, катнаш гаиләләрне булдырмау, менә булар татар гаиләсенең әле берничә эш юнәлеше генә. Никах кына укытып, официаль рәвештә ЗАГСларда язылышмыйча яшәүче яшьләр заманасы китте дип микән инде. Бу бит инде хатын-кызның хукукларын бозу дип атала. Шуңа күрә бу безнең өчен проблема. Аны чишүдә без үзелешебезне кертергә тиеш. Шуңа күрә гаиләнең үз кыйммәтен күтәрү, ул татар гаиләсе фондының тагын бер бурычы. Әлбәттә, чорлар дәвамында җәмгыять тә шул ук вакытта гаиләдә һәр төрле үзгәрешләр кичерә, аңа яңалыклар өстәлә. Нәкъ менә шул чакта саф милливлекне, татар гаиләсе кыйммәтләрен саклап калу һәм егет-кызлар арасында эш алып бару иҗтимагый оешмаларның беренче бурычы булырга тиештә. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмад Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.